кайтмадылар. Төрекләрнең атасы бар, безнең кайталмады шул үз халкына. Ата сатучылар аз булмады, ватан таккан мәсләк хакына. Мәсләкләре өчен аталарны диварларга терәп аттылар. Гулакларга ябып чирттеләр, дошман исемнәре тактылар. Ата берәү иде, һәм ул ата кызганмады һичбер баласын. Милләт аталары Себер китте, җәсәд итте Себер даласын. Үксез милләт балалары ул шыр, күп кимерде кыен күсәген. Ятимләнгән сайын милләтемнең түбәнә ятырды түшәме. Баш хакына милләт аталары кытылдылар качып чит җиргә. Өмет белән гомер сөрде алар. Бер кайтырбыз дип хөр илгә. Хөрватанга кайтам диеп алар. Жан аттылар, акыл куйдылар. Максатларының хакы кыйммәт иде. Туганнарын, нәслен җуйдылар. Кайтмадылар. Кендек каны тамган туфрак җәсәтләрен күммәде. Милләт кенә түгел, ятим калды милләт атасының теләге. Ата сүзе кайтты шырлар аша. Бер әманәт булып ватанга, милләт рухы булган аталарны кайтарырга вакыт татарга. Фәнил Гыйләҗев.